Безнең башкорт яшьтәре бик талантлы, бик акыллы. Әйткәндәй, менә был азнала бер төркем талантлы шәп яшьтәр Елайыр районында. Унда Асылташ яшьтәр мәгариф форумы бара. Урында хәбәрсебез Динара Галләмова эшләй. Форумның икенче көнен язмадан карап беләйек. Сәлам, дуслар! Асылташ форумының икенче көненә рәхим итегез! Бүгін дә программа буенча күп спикерлар көтеләсәк, улар искусственный интеллект, медиация социальных конфликтов һәм фото һәм видео төшерү буенча һөйләячәк. Асылташ форумының беренче көненнән үзеңә нимә алдың? Беренче көн Асылташтың бик файдалы, бик күңелле үтте. Безгә төрле спикерлар килделәр. Үзләренең тәҗрибәсен безгә бүлештеләр. Төрле шул уендар булды, квест. Кисә бик күп спикерлар саны шәһәрнең, шулардан иң иртә калганы ул Абдулгалиева. Ул безгә командалар нисек үзеңне тотырга, нисек эшләр аралашырга өйрәтте. Бик сифатлы сыгыш булды. Миңа охшады. Төшке аш вакытылы еткән шартлар нисек икән? Әйдәгез белешәйек. Һаумыгыз, ашыгыз тәмле булһын. Шарттар охшай, туклыклы ашаталар. Көненә 3 тапкыр. Күрүгезсә, тиешенчә ашатып торалар. Рәхмәт. Баш студентс оешмаһыннан 50 кеше килгән. Әйдәгез булырмы? Әңгәмәләшеп алайык, һаумыгыз. Салам. Кәефтәр яхшы күрә, Башкортстан сагындырылдымы әллә? Әлбәттә, Башкортстан ул безнең йөрәгебездә һәр сак. Мәскәүдә йөргәндә, унда башкорт яшьләре менән елышып, төрле саралар уздыралар. Мәскәүдә һин үзеңдә беләгезме, өйдә макта яһад. Чөнки унда башкорт студентлары. Бүген катнашучылар өчен этно көн уза. Уның максаты башкорт йолаларын хаклап калу. Идел Хакимовта күрә, ул етәкчесе. Әйдәгез тулырак һезнең менән һөйләшәйек. Был көндә төрле Елайыр халкыннан йыелган осталар үзләренең эшләре белән бүлешәләр. Без хәзер тирмә эргәһенә карасак, безнең осталар быйма хугалар, быйма йөндән быйма эшләйләр. Хәзер инде әйдә тирмәгә инек. Монда безнең осталар балат хугу буенча остахана борынгы кәсепте күрһәтәләр. Уникаль мастер-класс хагыл кайнату буенча катнашучылар үздәре эшләп карайсактар. Монда тагыла мәрйен менән ишетәләр, уктан аталар һәм зур сәхнәлә бию менән булалар. Күрүгезсә, катнашучылар төрле яктан үтешә. Был әле дуслар, икенче көн. Шулай булгас, иртәгә һезнең белән тагыла күрешербез. Киләсе очрашканнарга тиклем һау булыгыз.